мәгариф районыбызда матур гына оешкан дип әйтергә кирәк. 35 татар балалар бакчасы, 4 удмурт, 2 рус һәм 1 мари балалар бакчасы бар безнең. Татар мәктәпләребез 29. Уку елы башыннан 7 этнокультуралы удмурт балалар бакчасы, башлангыч мәктәбе бар һәм шулар арасында бер филиалыбыз эшләп килә. Мари этнокультур компоненты белән бер урта мәктәп һәм бер башлангыч мәктәп балалар бакчасы эшли. Балаларның күп очракта арадашчы телләре булып безнең татар телебез тора. Һәм бу безнең өчен бик сөенечле. Кай вакытта удмурт һәм мари балаларының саф татарча сөйләшкәннәрен күреп, без дә сөенәбез. Бу табигый дип тә саныйбыз, чөнки районыбызда төп аралашу теле булып татар телебез тора. Үзебезгә килгәндә удмурт һәм мари телләрен аңлыйбыз һәм ул телләрдә сөйләшкәндә инде аларның сүзләрен дә кулланабыз һәм бу безнең өчен бик күңелле күренеш. Әйтергә кирәк, балалар бакчасында шушы туган телгә нигезләнеп инглиз телен өйрәнү зур гына колач җәеп бара безнең, чөнки күп очракта фонематик һәм фонетик якларыннан инглиз теле безнең балалар өйрәнә торган туган телләргә якын булып күренә. Һәм бу үзенчәлекне без ассызыклап алып, инглиз телен өйрәнгәндә рус теле аша түгел, бәлки менә туган теле аша өйрәнү дөрес була дип санадык. Шул